Татарстан басуларына Европа технологиялары килә. Бөгелмә районы кырлары бу. Алман илендә туган, хәзер Россиядә яшәүче Штефан Дюр Рөстәм Миңнехановны үз биләмәләре белән таныштыра. Ул хәзер шушы җирләрнең инвесторы. Районда 3000 ярым башка терлекчелек комплексы торгыза башлаган. Бөгелмәне ошаттым ди үзе. Район халкы белән дә уртак тел тапкан, әйтемнәр дә өйрәнгән, планнары да зурдан. Шебиләрне көз көне саныйлар диләр. Кырдагы уңыш яхшы, әле аны җыеп алырга кирәк. Без монда элеваторда алдык әле, аны төзекләндерәбез. Инвесторның Татарстанның шундый ерак районын сайлавы юкка түгел. Игътибар да, ярдәм дә бар дим. Бүген кайсы районны алсаң да, эшнең кызган чагы. Эш барышын республика җитәкчелеге контрольдә тота. Менә Ютазы кырларын президент карый. Истән яхшы күренә. 51 комбайн районда көненә 765 гектар безнең выработка 15 гектардан гына куйдык. Әгәр ни булса инде погода булса 18 көндә ул да бер әнине уборканы бетереп 28-29 августка бетерергә тырышабыз инде. Мамадыш кырларын җәяү узалар. Рөстәм Миңнеханов механизаторлар белән аралашты, ашлык уңышы турында сорашты. Үзегезне дә саклагыз, сезне семьяларыгызны да саклагыз, сезнең белән эшләгән кешеләрне дә саклагыз. Көн саен безнең 30 кеше ширле официально, әле бессимптомный бар. Мамадыш уңыш күрсәткече буенча беренче унлыкта, гектарыннан 43 центнер ярым бертекле культуралар җыеп алына. Алдынгылар рәтендә шулай ук Зәй, Тәтеш, Сарман, Актаныш, Азнакай, Минзәлә, Күкмара районнары бар. Татарстан бу атнада уракның экваторын узды инде. 2 миллион 700 мең тонна ашлык амбарга кайткан. Чагыштыру өчен былтыр бу вакытка әле 700 мең тонна гына була. Кырда урак кысса район үзәкләрендә төзелеш эшләре кызу темплар белән тәмамланып килә. Пандемиягә карамастан аларның күбесе үз вакытында башкарыла. Демография илкүләм проектының әһәмиятле өлеше спорт сарайлары төзү. Шундыйларның берсен бу атнада Биектау районында ачтылар. Әлеге бассейнга көненә 600 кеше йөри алачак. Аны республика бюджеты хисабына төзгәннәр. 1000 спорт объекты бар республикада, шуңа күрә бу юнәлештә эш бара. Бу 239 су бассейны республикада 50% халык спорт белән шөгыльләнә. Ләкин мин Казанда йөри дигән бассейнга, хәзер Биектауда йөрим. Аллага шөкер, безнең районда да бассейн булды. Бик шат мен бу бассейн булганга. Сүз уңаеннан 10 ел элек Татарстанда 9000-га якын спорт комплексы бар иде. Хәзер исә аларның саны 11 меңнән артык. Димәк, соңгы 10 елда ел сайын 250 спорт объекты ачылган дигән сүз. Такого спорт комплекса нет. Шуларның берсе Буа районында. Бу атнада монда президент импульс дип аталган универсаль спорт объектын карады. Аны республика программасы буенча төзгәннәр. Комплекста баскетбол, волейбол, мини-футбол, тренажерлар залы бар. Спортивная база нашей столицы, она мирового уровня. Но мы не только должны думать о столице, нам важно, чтобы в каждом муниципалитете были все необходимые условия. Зрительный зал. Буалалар спорт белән шөгыльләнсә, Тәтешләр исә концерт карарга әзерләнә. Киртәле авылы клубында республика программасы буенча төзекләндергәннәр. Гримерный, артистический инде, выход на сцену монда. Это все. Бу арада Кама Тамагы районы балалары үзләренең беренче җәйге лагерьләрендә ял итәргә әзерләнә. Эш корпус, клуб, спорт мәйданчыгы, ашхана. Районның гына түгел, республиканың да әле мондый җәйге лагерьне күргәне юк. Рөстәм Миңнеханов аның да әзерлеген беренче булып бәяләде. Лагерьдәге корпусларның исемнәре аерым игътибарга лаек. Аларны төрле елга атамалары белән атаганнар. Әйтик, Кама, Идел, Агидел. Әйдәгез менә монысына кирип карыйк. Корпус içinde ise балалар ял итү өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Тәрәзәдән Идел белән Кама кушылган җиргә бик матур манзара ачыла. Республикада туктаусыз үтәлүче проектларның тагын берсе куркынычсыз һәм имин юллар. Быел әлеге илкүләм программаның Татарстандагы эшләре өчен 4 миллиард ярым сум акча бүлеп бирелгән. Бу суммага юл шелтәренең 44 объектын төзекләндерергә җыйналар. Шуларның берсен Яршаллыдагысын бу атнада Алексей Песошин ачты. Я хочу поблагодарить строителей за то, что им удалось запустить эту дорогу раньше намеченного срока. Молодцы, юлларны безне чаллыда ясыйлар. Вообще молодцы. Йөрергә хәзер рәхәт булды, юл 3 полосалы булды, рәхәт йөрергә.
Шундый такыр юллардан кайтып, ишек алдына таба борылганда да халык бернинди уңайсызлыкларга очрарга тиеш түгел. Шуңа республикада ишек алды юлларын цикләндерүне дә үз эшен алган безнең ишек алды программасы эшләп килә. Капка төбендә утыручы әбиләр үзгәреш турында сөйләшми калмый хәзер. Бу атнада бу хакта президентның үзе белән дә әңгәмә кырдылар. Как вам стало здесь получше? Под контролем? Все под контролем. Все мы смотрим. Мин 40 ел монда яшим, андый хәл булганы юк иде. Бөтенесе дә бик шат. Балык бистәсе районының бу авылында яшәүче әбиләрнең капка төбендә утырырга вакытлары юк. Алар заманча гаджетлар аша гына аралаша. Хәтта кибетләре дә кибетчесез цифрлы. Бу сәүдә йортында Рөстәм Миңнеханов та ипи сатып алды. Да. Происходит распознавание товара. Шулук авыл янында экопаркта төзеп яталар. Монда 200-дән артык булан, марал үрчетелә. Рөстәм Миңнеханов аларның 20-сен урманга җибәрде. Балык бистәсендә урнашкан кыргый хайваннар фермасы туристларны җәлеп итәчәк. Монда балыкчылар, аучылар, табигатьтә ял итәргә теләүчеләр килер дип көтелә. Рөстәм Миңнеханов әйтүенчә, буланнар районның бер үзенчәлеге ул. Һәм бераздан бу туристлар маршрутына әвереләчәк. Президент әйтеп үткәнчә, мондый проектлар табигатьне сакларга ярдәм итә, авыл тормышын байыта һәм яңа эш урыннары булдыра. Рания Абдрахманова, Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Данил Филатов, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы.